Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Шатлығың болса, бик сөйлеп барма. Үртәлерләр, күнләшерләр, диләр. Кайгың болса да бик кычкырып сөйлеп барма. Дошманларың сөенер, диләр. Гомумән әйтәләр, тынычрак бул. Хисләреңне, серләреңне кешелеккә бик таратырга ашыкма, диләр. Килешәм, ләкин бер матур тәңгәл бар. Bütün кичерешләреңне, уйларыңны, хәсрәтләреңне, шатлыкларыңны бер юлы әйтеп бирә торган. Ул җыр. Җыр аша, бер сүз сөйләмичә генә бер җыр аша кешенең дөньяви язмышының рәхәт ягында, акырнырак ягында, авыртыныбрак торган ягында аңлап була. Әйе дисез, башкагасыз. Башлыйбыз. Туган телдә күзгә күз карашып тапшыруын әзерләп алып баручы Зифа Нагаева сезгә бүгенге кунакларыма хәерле сәгатьтә дип эндәшәм. Исәннәрмесез? Сәмсез. Сәмсез дип апа. Әйтәләр бит халкыбыз телләрендә оясында не күрсә, ышкынында шул диләр. Алма агачыннан ерак төшми диләр. Аннары жан беләгенә түгел, кан белән бирелгәне мөһим диләр. Бүгенге кунакларга карасам, нәкъ шушы фикерләр ассызыклана да. Соңра җишен икәнен аңлый барырсыз. Әйе, сәнгатьтә үз юлын табып, җыр белән матур итеп яшәп, тормыш иптәшендә җырлы канат итеп матур, яхшы күңелле, тәрбияле ул үстереп килгән гаилә. Зилә Шәйхова танылган билгеле җырчыбыз, яраткан җырчыбыз, аның тормыш иптәше Ринат Гыйззатов һәм уллары Риналь Гыйззатовны бигрәк тә аеруча соңгы елларда өчесен бердәй итеп хуп күреп, якын күреп киттегез бугай. Әйдәгез әле бу гаилә белән якыннанрак танышып үтик. Хәлләрегез ни хәлдә? Алхамдулиллах, Аллага шөкер. Зилә, син уйдык сәхнәләргә яшьлектән килеп чыктың да, аннан тыйнак кына булып, аз гына югалып торасың да, тагын матурлык булып күренәсең дә, тагын күзне кыздырып кына югалып аласың да, тагын килеп чыгасың. Әлеге вакытта мин сиңа сөенеп бетә алмыйм. Син зур күтәрелештә, сәнгать институтында улың белән, тормыш иптәшең белән белеп дә алып йөрисез бу яшьтә булуга карамастан. Төрле тармакларда эш өстендә, хезмәт өстендә сез Уфа районының мәдәният йортында матур иттереп хезмәттә саласыз. Аннан ары инде матур иттереп тамадалар булып, гөрләтеп, бәйрәмнәрне ямлап, эшләп йөрисез. Әле бирегә килгәндә генә иртәнге 6-да гына кайттык диләр. Кайсы яклардан әле? Белорет якларыннан кайтып төштек. Кешелеккә кирәкле матур хезмәт юлындасыз. Яракларга китсәк, ни өчен мин халык әйтемнәре белән башладым? Чөнки сезнең гаиләгә мин битараф кеше түгелмен. Сезнең гаиләгә мин генә түгел, бик күп сәнгать әһелләре битараф түгелләр. Инде әниң Лидия апа, әтиң Асих абый үздереп берсе гармунда уйнап, берсе җырлап, авыл тирә-якны дан калдырып яшәгән гаилә булып, 3 балада да җыр моңга мөхәббәт тәрбияләп үстергәннәр. Безнең инде белүебезчә һәм исегезгә дә төшереп алам, ничә еллар Салават Фатхетдиновның моң сагында аппак баяннары белән кем басып тора дисәк, ул безнең горур якташыбыз Зилә Шәйхованың бер туган энесе Илфат Шәйхов. Аннан ары Светлана дибез бергә җырлап үскән, җыр юлында ул да. Һәм бүгенге кунагыбыз Зилә, аларның бер гаиләнең бер матурлыгы, бер өлешен тәшкил итә. Шуңа күрә ераклардан китик тә сорауның беренчесе сиңа шундый булыр. Үзеңне белгәннән бирле бу гаиләдә син ниләр күреп җырмаң yıllarında үсеп киттең икән, үсеп җиттең икән Зилә. Әйдә, сүз сиңа. Сифа апа, мин әткәйнән кийдән башлыйм инде. Әткәйнең урыны җмакта булсын инде ул теге дөньяда. Әнкәй мисансал, җырлый, Илфат баянда уйный, Илфат кайткан саен видеолар снимать итә. Мин нәрсә әйтәм, үземне белгәннән башлап мин сәхнәдә. Мин алар инде концерт куеп бирәләр иде, мин алар белән чыгып, концертта менә Сәйдәк дигән авылда мине күренмәгәч утыргычка бастырганнар.
бигрәк, белеки бит бигрәк, ябык бит, үзе матур, кара гына, матур җырлый. Бастырыйга утыргычка дигәннәр. Менә шулай итеп мин утыргычка басып, шулай җырлаганмын. Менә әле дә искә алалар Сәйдәк авылында Балтач районында да яшәп киткәннәр. Әнкәйләр алар гел сәхнә юлында, гел тормышлары шулай сәхнә белән бәйләнгән булган. Әткәй бит инде гармунчы, уста гармунчы иде, әнкәй инде матур җырлыйбыз да. Мин үскәндә biz инде белеки чактан Илфат энекәшем, Светлана Сәмилкәш белән өчебез концертлар куя торган идек. Мин режиссер бит инде, зур кыз буларак, олы кыз буларак инде. Шуннан соң матур иттереп без ниләр куябыз, объявление ди безне русча әйтәбез бит инде. Шулай итеп язабыз, бүген шундый концерт, әткәйн килергә концертлар һәрбер бәйрәм сайын оештыра торган идек. Шуңа үземне белгәннән башлап безнең инде әнкәй дә бәйрәм сайын җырлый иде. Менә гел табыннар, элек бит инде гел еш кунак чакыру бар иде бит инде. Мен иптәшем Ринат әйтмешли, ул Чакмагышныкы Калмаш башавында. Мин үзем тәтеше кыз бит инде. Ринат әйтә инде, тавык суйсаларда кунак чакыра торган гадәт бар иде бит инде. Шуңарга гел менә кунак җыйган сайын шушы шахта көйләрен җырлый торганнар иде бит инде. Бөтен халык җырларын, менә шушы су буена килсәң иде, күл буена килсәң иде. Шундай җырларны гел тыңлап үстем. Ә менә әтидән әнидән шундый моң күчкәч, Илфат өздереп баянда уйнап, уш китмәле бит инде бүгенге көндә дә ул уйнап үскән Зиләгә кагылмады микән баян? Җиле дә, җене дә дип әйтик әле, фән әйтмешли. Кагылды. Мин йөридем, 2 ел йөридем. Гармунга шуннан соң өйрәнергә музыка мәктәбенә. Мин әткәй әйтте, син кызым, миңа охшагансың, син гармунчы була аласың, син бик моңлысың диде, әйдәле гармунга языл диде инде. Шуннан соң бардым, ел ярым укыдым, 2 ел хат утыра алмадым. Чөнки менә сул ягын уйнаганда анда әзрәк кыенрак, икесен куша алмадым. Ну, бала чак бит инде, 3нче класста инде, бик белгәй генә, 3нче сыйныф. Шулай булгач инде әткәйгә әйтмичә генә бардым да мин гитарага язылдым. Ул вакытта гитара шул тиклем иде бит инде, нәрсә дип әйтим инде. Теге яшьләр дип йөргән гитара бит инде чыга гына башлаган иде гитара, шунда вокальный ансамбль, вокальный инструментальный ансамбльләр бар иде, шунда гитаристлар басып тора иде бит инде. Нишләптер гитараны яратып киттем. Шуннан соң гитараны укып битердем музыка мәктәбендә. Рафил Ибрагович дигән укытучым, шәп укытучы иде минем, Ханов Рафил Ибрагович. Шуңарга мен гитарда үзем уйнап җырлый торган идем. Ринат белән танышканчы. Ринат белән танышкач инде, Ринат гитарист булгач, уста гитарист булгач, мин инде әзрәк читкә киттем, җырга гына. Булай үзем гитарда уйнап, үзем җырладым мин. Музыка мәктәбеннән соң белем алырга китә торган юлларга яңадан кайтырбыз. Ә минем әле теге матур гаиләдән читкә китәсе килми. Лидия апа сак кына булган бит инде ул. Асих абыйның гармон моңнарының сагында. Шулай бит. Ул теге кайбер вакыт азрак кына төшеренке чакларда да, я аштан кайткан чакларда, я соңгарак калып кайткан чакларда да гел гармонын көтә дип кайткан булган бит инде. Алган гармонны төн булып киткән вакытмы, нинди сәгать булуына карамастан, беренче чиратта Лидия апа алып утырып кырына җырлашырга тиеш, икенче чиратта кем Зилә торып утыра. Һәм ничек син ул җырларга, кемгә ашатып, ничек җырчы булырга өйрәткән, бик кызыклы сөйләп китәләр. Ул сөйләсәң бик күп, бик озын сөйләсәң, әткә кайтып килеп керә иде, өйгә кайта, без соңрак кайта бит инде. Карыйда аның тавышы белән күрсәтеп бирсәм ярыйдыр инде. Мине монда беркем дә көтмәгән дия торган иде. Без бит инде карыйбыз, әткә әзрәк күңелчә бит инде, карап куябыз инде. Нәрсә инде, әткә кайткан исән солатны булды бит инде. Шуннан соң көтмәгән гармонны күреп кала. Мине син достым көткәнсең. Мине гармон көткән дип гармонны алайын дигән беренче. Гармонны ала да аннан уйный башлый бит инде. Шуннан әнкәй үй эшләрен эшләп инде, әнкәйне чакыра. Әнкәй килеп утырып моңланырга тиеш, моңланып җырлап утырырга тиеш. Аннан әнкәй ничә җыр җырлаганнан соң мине чакырып ала. Минем бит әле кызым бар. Кил әле кызым. Син бит икенче Әлфия Взалова минем. Гел шулай үстерде мине. Син Әлфия апа кебек җырларга тиеш, син Әлфия апа кебек булырга тиешсең, зур җырчы булырга тиешсең. Сиңа народны кирәкме, сиңа халык исеме кирәк диде, гел шулай диде. Әллә шуңа да тукталыбрак тора исем. Менә шулай әткәйнең уйлары шулай, әйтүләре шулай иде. Шунда нәрсә дигән әле өйрәткәндә теге мелизматиканы алганда, мелизматика, оборотлар, теге мелизмаларын ала торган, ансыз җыр җырлаганда шахтаны җырлыйм бит инде. Жаным. Шушы җирне ала алмасам, Уфалла җырлатып бетерик әле, китә җаным, әйдә. Сифа апагаем 2 көн банкетта эшләдем, тавышым. Әйдә әле Зилә, менә шулай гына алып кит, тып-тын утырам.
Gide şanıyım, gide şanıyım, dan başka şul ula gideyinde, dan başka söz bir edip taşlaşmaz kay. Formum Ay, yok. mine şuşu dulkundağına jırlatıp kına oturtsak da tapşırı boyuna bir kimde televizor yanından gitmeyecek. İmanım Kamil, iskiterlik monsində. Lidiya apaga rahmet eytesi kile, ene ol bizni qarab otura. Ol bütün tətişli qarıyım көзгә көз qarашıqны dey. Çünki alар менә алар ул буын вәкилләре соцсетларда утырмыйлар, шелтәрләрдә социаль. Шуңа күрә минем алар белән тыгыз бәйләнеш юк. Элекке кебек радиода утыргандагы кебек, ләкин мин килгән хәбәрләрдән Лидия апа кебек апаларымның аның әйтемнәреннән безнең тапшыруны яратканнарын беләм. Шундый моң үстергән, шундый балалар үстергән Лидия апа, рәхмәт сиңа, исән сау була күр. Инде бу гаиләдән соң карар кылдың, кайда укырга китәргә, Зилә? Сибапа теге сүзне әйтеп Әй, теге мелизматика. Өстәлне күрсәтә миңарга, шушылай өстәл пышмагын күрәсеңме? Якынрак киләм, якын килемдә карап торам. Өстәл пышмагы бит инде. Менә өстәл пышмагы ничек матур итеп борылган, шулай бурҗырның пышмагын диде миңа. Менә шушыны мәңге онытмыйм. Әгәр дә бора алмасам, о шулана иде. Бар, ят. Олай гына түгел, Әлфия була алмыйсың дип әйткән. Әйе, шулай диде. Шыкмый синнән Әлфия бузалып, тырышмасаң булмайды. Шулай дип. Минне икенче як бүлмәгә җибәрә иде инде менә шулай. Тирги мин аннан елыйм. Әй, мен әйтәм, Аллаһ бирсә тырышам да кажу менә шулай гел. Шулай иттереп миндә шыныктыргандыр дип уйлыйм инде. Менә шулай иң яраткан кызы идем мин аның копиясы. Урыннары җмакта булсын, рухы шат булып торсын. Амин, шулай. Дип әйтәсе килә Зилә, аның турында без әллә күпме кызык мәзәкләр дә сөйли алабыз. Тапшыру кысаларына гына сыярлык түгел. Безне син аның сөйләгән, әйткән теге тиз әйтемнәре белән дә көлдерә торган идең гастрольләрдә йөргәндә дә. Әйтеп үтәргә кирәк, нишләп Ринат юк икән диярләр. Ринат гастрольдә булу сәбәпле генә тапшыруга эләкмәде. Ринат, менә горурланасыңмы шундый әни белән балакай? Шундый матур иттереп үсеп киләсең. Әле әйтеп үт әле. Әтиәнең белә. Мин бигрәк тә горурланам, әтием, әнием шундый иҗат кешеләре булганга. Бигрәк тә менә хәзер мин дә шул юлда, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһ, субханаллаһ. Мин әни сымак 4 яшьтән түгел, 3 яшьтән җырлап үстем. Бәлки әни мине болай гына җырлатмады. Мине филармониядә әни эшләгәч, филармониядә итеп җырлатты. Әгәр дә минем портретей була инде, шулай әйтә иде. Кайда мелизма, кайда дикция. Миңа 3 яшьтә, может, теге ни дә ашыл үтмәгәндер инде. Ләкин эрне уже сразу әйттем мин. Зибапа әйтеп китсәм буламы? Әйе. Нинди җырлар өйрәтәйдем мин Марат Шайбаковныңа. Тап. Алларыңа алма булып эсселеп тишкән шагым дип шуны әйтәм. Шушыны үзәңнән үздереп чыгар. 3 бала белән, 3 яшьлек бала белән шулай эшләп буламын инде. Дикция белән мин әйтәм, дикция 3 яшь, 4 яшь андай улыныклап теге теле дә шушылай хшот килмәсә дә, но ыр дип әйтте ул сразу әйбит ул. Ринат, синең бәләкәй чагыңнан шундый кайда үскәнен әниеңнең беләсең, әтиеңнең дә чакмагышта шулай матур моң гаиләсендә син. Нәнәй янына еш, менә Лидия нәнәй чакмагышта кайтасың, алар белән аралашулардан ни алдың үзеңә? Нәрсә охшый сиңа авылларда, менә җырлап үскән гаиләләрендә, ике якта да нәнәйли якларда? Әйтеп үт әле. Чакмашка кайтсам, юкларга яратам инде мин авылда. Ял итәргә. Тыныч йокы онда. Сафалай. Нәнәй картата исән. Әйе. Ринатныклар исән түгел. Исән түгел, рухлары шат булып ятсын. Тәтшләп кайтсам инде, нәнәй шәңгә пешерә, каймак, сөт, әзер. Әгегә рәхмәт инде, тәмле ашлары, эссе аш, кайнар ашлары, шәңгәләре, тәмле инде әнкәй кырында җылы бит инде, рәхәт бит инде, исән сау. Киттек артабан, син белемеңне камилләштерү өчен Уфага Уфага юл алдың. Әйрәтең мәйгәле, ничек укырга кереш булды?
Тиз үк кирдеңме син? Тиз кірелмәдім. Эстрадный 18 кіші бір орынға. Мен бит вокальныйға ғана түгіл, эстрадный вокалға. Меңа эстрада керек еді. Менің кумир ул вақытны Әтке Әлфия Абзалова десе, мен Нәзифа Кадырова еді менің кумир. Шул текім яратайдым, аның текім ла-ла-ла-ла-ла деп жырлай тұрған матур нейлерін. Шул қатты копировать етірге тұрышайдым. Қонақ бізде бүгін. Тұрышайдым. Искиткешіне матур бит енді Нәзифа Кадырова. Шулай тұрып мен қияллана едім. Бардым, аның репертуарынан жырлар жырладым, өзімнің бірнеше жырларны жырладым, гитарда ойнап жырлайым бит енді. Но онда искиткеш, ондағы жыршылар келген, онда қой сияқтан ғана келмегенler, русша, англисша жырлар. Мен енді татарша әзірлеп бардым бит енді. Бір жырым русша бар еді енді. Шунан соң мен күттім оқырға кіремін деп, документлар керек келді. Йылым, мен айтам кірем іш болса кірем деймін. Документ келген ішік кірем мен қазір. Документіні алдым да, кеттім. Училище искусствовқа шушы. Ринанда шуны бітті бит енді. Бардым да, қазір не ішлеменді. Документін тұттым да, директорға кіріп кеттім. Директорға сөйләдім енді, қиылықтыр енді. Сөйләдім енді, мен білікі шақтан, мен 4 yaşımdan сахнада, мен жырсыз тұра алмайым. Мен шулай бұлай сөйләдім. Аптыра, да, аңладым дей, етіп қойайынды шундай үстелдегі нелерінде. Аңладым да, латныда 2 жылға әзірләндігіз, келігіз дей, точно русша айта бит енді. Поступите де, мен сізге шанам вас. Мен тұтындым да жырлай башладым кабинетында. Кабинетында. Я туқтағыз дей әлмей меңа. Тыңлап бітірді де, шундан соң елмайып қарады да, етіп қойданлар. Я верю в вас, 2 жылға точно поступите. Сразу де, мен өзім буду нетерге де, сізге ярдам етерге нәрсе де бит енді. Шулай дейді де, мен қайтып кеттім. Бір атна болмады, 5 күннен мене шақырдылар оқырға. Мына шулай ләкті. Мына бит. Оқып тамамлағаш, жыр дүниясында кіріп кетіп, яшіліктің ең матур гүзәл, мен сенің әлі міне шәһәр қала мәдәниет йортында мен бірінші көрген едім, һәр вақытта хәтеріңә төшерәм мен. Бұл нинди бір кімге де шамаған яш жыршы келіп шықты. Бұл бір кімге де шамаған тембр, бір кімге де шамаған тауыш деп менің біле бірге концертта болғанларда, ол ниндидер өзіңнің шәхси концерт қана түгел, ниндидер солянка. Жиылма концерт еді, бик шунда халық бик яратып қалдылар. Ол вақытларда шул қадарлы матур иттеріп, шығышлар кетіп, еллар өтті. Аннары бит инде Ринат белән булган тормыш башланды. Менә Ринат белән ничек очрашып, кавышып киттеләр икән, ике бер төрле дип әйтәсе килә. Беренчедән холыклары белән алар бөтенләй ике төрлеләр. Ләкин монда алар бер юлда. Әйдә. Шул тикем нәкъ дөрес әйттегез дип апа. Без ике төрле. Мин весы не буенча үлчәү. Бизмән. Ринат битнекә җәммегез. Ул упертый, үзенекен эшли торган. Мен инде тагын үземнекен эшләмәсәм кеше булмыйм бит, үземнекен эшләргә тырышам бит инде. Менә ике төрле. Нәрсә әйтәсем килә, без укыган елларда Ринат минем күрше иде. Шаярып кына мин чыктым Палас кавер кагырга, шунда шаярып кына миңа эндәште дә, шунда күз салган булган. Ринатны күрдем дә, чәч менә шулай озын, монда хәттек менә шулай итеп озын чәчле, мен әйтәм, ой, Алла сакласын, әйтәм, ирең булмасын дидем. Менә шулай дидем. Ой, мен әйтәм, каррам әйтәм, карыш әйтәм, мен әйтәм, ул чәчле мен әйтәм. Ой, ирең булмасын дигән, Аллаһ Тәгалә әйткәндер, юк синең менә булачак ирең дип. Менә шулай шуннан соң сөйләшеп киттек, танышып киттек. Аннан мин аның гитарист икәнен белеп калдым да, эстрадында укыганын. Татар егете, Шакмагышныкы. Мен әйтәм, әткә әйтмәшә, аха дип. Мен әйтәм, теге Әхәт абыйка мәрхүм Урныш мактабысын нәкъ мин эзләгән тип дия торган иде. Шуның кебек шаярып, шуның кебек нәкъ мин эзләгән тип. Мен әйтәм, шулай итеп ике танышып киттек, кавышып киттек, якынрак инде. Менә шулай итеп ике бергә күршедә булгач инде. Шундан соң ул да инде җырга бирелгән, моңга бирелгән. Аның әтисе дә гармонда уйнаган, әнисе мандолинда уйный иде. Ничә ел яшисез инде? 94-тән башлап. Ничә ел булды? Инде бик Риналга сонарга кушабыз инде хәзер. Риналга инде ул бит яшь кеше. Ринал, әтидән ни алынган сиңа, әнидән? Менә әнинең кайсы якларын үзеңдә сизәсең һәм әтинең кайсы халыкның кайсы яклары синдә бар дип уйлыйсың? Үзеңдә ишетеп утыр. Әниемнең җыр ярату минең бирелгән, әтиемнең төрле уялу әзрәк сәхнәдә нәрсәдер эшләсәм котырып китәм, аның сымак.
Бар, Түзмәслек булса. Түзмәслек булса. Кыза. Ник син кулланмыйсың? Без бөтенебез дә кулланабыз. Әниеңнең кызык сүзләрен кел кулланам бит. Әниең тузынганда, эй, авыр тормыштың. Бу ягы теге ягы. Теге дә җитми, бу җитми. Кыздыра икән, кыздырып карарга уйлый икән әтиеңне. Әтиң кызык китми, тын гына тыңлап утыра икән. Зиләне бүген генә белми бит инде. Нишлимсең, эндәшмисең дә ичмаса дигәч, нәрсә дип әйткән? Соң нишергә белмәгән шартлыйсың инде димен әйтә. Шартлысы килмәй бит инде. Шартла да куйын дигән бик әйбәт киңәш биргән. Мин үзем аны һәр вакытта да кирәк вакытта кулланырга искә төшерәм. Нолай багашта шартлыйсың. Зилә Реналда кайчан күрдең башка һөнәр белән китәлмәс инде баланы алып чыгарга. Мин хәтерлим әле синең тырышып аны мәктәпкә, музыка мәктәбенә урта белем белән бергә укырга кертергә йөргәннәрегездә һәм бүген без шын дөрес юлда булганыгызны күреп торабыз. Кискен кайсы вакытта менә шулай димәк, безнең белән безнең юлда китәчәк дип каратылдың. Бәләкәй чагында җыр яратканын күрдем, минем кебек, мин шулай идем. Шул тикем сәхнәгә чыгасы килә иде, менә минем кебек. Җыр өстенә җыр, бер җырны өйрәнә, икенчесен өйрәнә, менә шулай итеп. Шул тикем омтыла, күңеле җаны белән. Менә шул ягын миңа охшаган. Минем беләүемчә, әле төрле телләрдә дә җырлый, үзенә бик күп стильләр алыштыра, сынап карый үзен. Үзеңне ниләрдә сынап карыйсың әле? Әйдә әле тыңлап карыйк сине. Төрле телләрдә җырлап карыйм. Хинди телендә, англисча, русча, татарча, башкортча. Бию хәрәкәтләрен бит синең менә шул кадәрлек әниең әйтмешли, бию хәрәкәтләрен салырга да бик остасың. Җырлаганда үзеңә үзең хәрәкәтләр саласыңмы? Эзләнү өстендә шулай бит Ринат. Үзе куя. Афарин. Әти, әни, әйдә кызык дип сорыйк әле. Әти, әни, икесе ике холыклы дигеләр бит инде. Тиргәшкәндә тиз генә кайсысы беренче килә? Әйдә туктатыйк инде дип. Берсе дә килми. Әллә син ярдәмгә киләсең, юкмы? Әни, ярар, булды, давай, менә икенче төрле. Менә аны тыңлый. Ринат та тиз генә шым була. Мин инде бирәк тә тыңлыйм Ринатның, минем битен бөтен яклап Ринат балакаем. Синең кием буенча да әйтә ул, басында әйтә ул, миңа рәхмәт. Синең Ринатта күргән иң яхшы ягы һәм иң бик күңелеңне кырган ягын әйтәсең килсә генә әйт. Ә менә төп аңа таянган ягын инде ягы Зилә. Ринатның тормыш иптәше буларак инде, тормыш иптәше бөтен яклап кирәк инде ул хәзер. Бар нәрсә уртак бит Сифапа. Бөтен кыен. Халкында кайсы ягы менә әйбәт бит шул ягы дип әйтән. Халкындамы эшли, бар нәрсә кулыннан килә. Шул тикем ошо юл миңа менә стройка дип безне русча әйтәбез. Төзелешне зур әйтәбез бит инде, кухня эшлибез. Без су буенда, урман буенда яшибез, терәлеп торабыз, бик матур җирдә фитаровка яшибез. Шунда Ринат үзе төзи, ул бит плотник түгел. Менә үзенең кулыннан килә, матур итеп курчак кебек төзеп куя. Аны көтәргә кирәк. 1-2 ай уйлый гына әле ул, 1-2 ел булырга да мөмкин, мин ашыктырмасам. Менә шушы ягышамый, суза, гомер үтә, тиз кирәк бит. Гомер бит, миңа тиз кирәк, гомер үтә бит Зифапа. Яшь бара. Син электән дә шулай булдың. Әле мин карыйм әле, асқына да кимәмәгән. Тагын да артыбрак киткән кебек шая, ут кебексең. Көнләшү бармы Ринат ягыннан? Көнләшкәне булдымы, әллә бер дә көнләшмәдеме? Көнләшкәне юктыр инде ул, мине аңлый бит инде. Ашыкмаганы гына, булыр әле. Көнләшмәде бер дә. Сиздереп тә, үзең? Юк, андый юк. Бер-беребезне тулыландырабыз гына. Юк. Ринат, зур тормышларга киткәч, тормыш иптәше сайлаганда теләр идеңме әниең яхшаган? Кыз булсы диде язмашында. Гомумән әйдә әле яшьлек белән очрашып алыйк. Бүгенге кызларга карата мөнәсәбәт нинди синең? Белмим әйтергә. Аны вакыты укыйда Сифапа. Укыйда. Әле Инде моны өченче Булай бармы? Максатларыңа ирешсәң дә параллель рәвештә генә күз атып торганнар була инде ул. Әле җыр белән әле мин Җырга гашык кызлар әлегә көтеп торсын. Кызлар үзләре сәхнәләрдә күренәсең, матур итеп бәйрәмнәр чараларында килеп фотоларга төшкәндә дә үзләре әзрәк кенә мөнәсәбәтләрен белдергәннәре бармы сиңа? Кызлар кызыгып, әйдә телефоннарны алышыйк. Әле мин күрәм бар авылда, безнең кырдагы авылда. Әнисеннән башка гына сөйләшеп утырса хәзерәгә әйтер иде. Минем кырда әйтәлми. Монда әйтми инде. Минем кырда әйтәлми. Бәхетле булырга язсын Алла бирсә дип әйтәсе килә. Зилә, бүгенге көндә сәнгать
академиясына кирергә карар кылу ниләр белән бәйле булды? Светлана Анваровна деген укытучыны ишеттек без. Слягузова. Аны бар да белә. Яхшы укытучы, яхшы педагог. Шуннан соң мин әйтәм, кем белә дөнья хәлен? Шалтыратып карыйм әле дидем. Шалтыратып карадым да, кирегезди. Прослушайтесь ди Риналга әйтә. Шулай итеп Ринал телефонын алдык, бардык. Все ди кирегезди, экзамен бирсез ди. Шуннан соң Ринал документларын биреп утыра экзаменга тиклемендә. Шуннан соң теге яшь кенә кыз документлар оформить иткән кыз инде миңа карады. Неге, а вы ди? Я тоже вокалистка мәдәм, я тоже солистка мәдәм, филармонияда работала, былай тегеләй, сөйләшеп киттек бит инде матур гына. Шуннан соң Ринал мәдәм, улым, укы, мен әйтәм, эх, минем яшь үтте, мен әйтәм, менә мин дә укырым димен. Теге кыз меня тутырып карады. А почему вы так говорите? Вы тоже учитесь ди? Әйтәм, как? Вам тоже можно, если желаниегыз бар икән ди. Давайте укыгыз ди. Мен әйтәм, не, улым белән бергәме? Ну и что ди? В истории беренче булып йөрсез ди инде. Менә шулай иттереп мин дә укырга уйладым да, Энекәш белән сөйләштем дә. Энекәш тә, опа ди. Век живи, век учись урысныка ди. Менә шулай иттереп мин дә әлеге укырга кергәнемә сөенеп бетәлмим. Без инде дәресләрдә бергә утырабыз. Онда психологиялар менә искиткеч мин укымаган высший, менә шул тиген күңелемә ята, Зифапа. Искиткеч анда. Теорияларны бергә укыйбыз. Ринал миңа ярдәм итә. Мин аңарга менә шу домашнийларны бергә эшлибез, өйгә Әни эшләрне. синнән күчерәме, син анардан күчерәсеңме? Төрлечә. Мин әзрәк күчерштем. Мин әзрәк күчерштем. Азрак яшерәдер әле ул азрак үзенекен әйме. Папа ул бит күп укыган. Мин бит сәнгать Яшь кешенең башы да башкачарак эшли. Шулай Зифапа. Шуңа күрә бер яктан җаваплы, бергә укып йөрү, икенче яктан ярдәм бер-берегезгә. Шулай бит. Еллар үтте, нинди кагыйдәләр буенча сайлана бүгенге көнне Зилә тарафыннан җырлар? Ә мин нәрсә әйтәсем килә, репертуар Аллага шөкер эшләп торам. Яңа җырларым шул тиклем күп, Зифапа. Эшләп торам Аллага шөкер. Берсеннән берсе мәгънәле җырлар җырлыйсым килә. Халыкка күңеленә керә торган, якын була торган менә. Менә сезнең җырны Зифапа ничә ел җырлап бирдем. Әлегә тиклем һич Җырны гына мысың җырларны тезмәсе белән. Җырларыгыз. Барысы да халыкка барып җитте, барысы да Бирешмә халыкка. кайгыларганы менә. Әлегә тиклем менә шундый кыен чакларда язган идегез. Берәр генә Рәхмәтем. куплеттан искә төшермәделәр диярләр инде. Bir bulutlu, bir bulutsuz bulağı ömür günlerim. Eli oğunan, eli soğunan, koğa yazmış yıllarım. Oğa bulut ise şiller, bir tınar eliysin. Ağır dime, başın ime, kimlerge жеңіл дейсің. Карашларың тормышка элекке Зилә белән бүгенге Зилә арасында нинди уйларда яши? Дөнья үзгәртә. Миңа бит инде үз язмышымда бик күп сынаулар үтәргә туры килде. Төрлечә уйлыйм инде. Мин әйтәм, Аллаһ Тәгалә бит барыбызга сынау бирә. Күтәрә алган кешегә генә бирәм дигән бит инде. Шуңа күтәрә алдым бит, әлхәмдүлилләх. Хәзер сөенеп бетәлмим менә. Шушыны үтәлдем, шундый кыенлыкларны. Үтәлдем, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен бирде. Шуңарга да мине шыныктыргандыр дип уйлыйм мин. Мин хәзер шыныктым, Аллаһка шөкер. Берсене дә менә элек куркып торганга хәзер куркмыйм. Үзгәреш бар инде. Хәзер инде икенче төрлерәк кешеләр идем. Кайсы бер очракта. Үзгәрешләр дигәндә яхшы якка гына. Яхшы якка. Яхшы якка һәм яхшы якка үзгәрешләрнең берсе Риналның намазда булуы. Әйдә әле без аңа сорау бирик. Балакай, яшь кенә кийинчә шулай ул бер аятны белергә була. Ике дуганы белергә була. Ни карар иттең син? Ничек намазга бастың? Басасы килгәч бастым инде. Кем үрнәк булды сиңа бу юлда? Остазың бәлки кемнедер күреп син, әллә синең күңелеңдә Аллага табыну, бәләкәйдән шулай ничектер бүреләнеп кенә килгәнме? Минем элек укыйсы килә иде, өйрәнәсе килә иде. Өйрәнеп булмайды. Бер мулла биреп кыягаз, Аятлар инде зур әй. Әйе. шуны карап өйрәндем. Аллаһ шөкер. Ә менә кем сиңа этәргеч булды? Ул бит аятлар укугына 5 вакыт намаз, бик зур җаваплылык. Илфат абысы да инде, Илфат абысы. Илфат бит инде, Илфат 5 намаз укый бит безнең, әлхәмдүлилләх. Илфат абысы. Бик зур Казанга үрнәк. барган сайын менә безнең күңел тартыла. Адым сайын мәчет. Аларның өйләренә керәсең, рәхәт, намаз укыган өйдә бит тынычлык. Рәхәт, күңел ял итә. Дугалар кабул була.
Безнең килен дә шундый тыныч кына, рәхәт кенә, ул балалары искиткеч менә анда гел кунак булып, без Казанга еш барабыз бит. Илфат безнең тәргеш. Акыл да бирә ул безгә. Бик күпләр беләләр Илфатны. Акыллы. Намазда икәнен дә беләбез, бик хөрмәт итәбез Илфатны. Әти намазга басабыз димиләрме? Мин укыйм, Әзерләнәбез. нәрсә дип әйтим. Мин Жинамды. Мунчадан соң, чиста тән белән, мунчадан соң матур итеп укып куям. Тәһәҗҗүд намазларын укып куям, шөкренә дугаларын укып куям, берәр эшем уңса. Менә шулай 5 намазны укый алмыйм. Покага укырга язсын Алла безгә әлегә. Амин, амин дип әйтәсе килә. Инде бу тәңгәлдә менә тормыштан ни алып бетмәгән кебек күңел яшис инде. Зур максатларым Алла бирсә, зур концертлар эшлисем килә. Сепа вакыты җитәр димен Алла бирсә, Аллаһтан сорап. Менә мин уйлыйм инде, Аллаһ Тәгалә язгандыр, улым белән бергәләп шулай итеп зур концертларыбызны башлап җибәрергә. Аллаһ Тәгалә теләсә, җае чыгар димен. Вакыты җитәр Алла бирсә. Хәзер бит шоу-бизнес бар кешедә белә. Әмма ләкин мин сорыйм, телим Аллаһ Тәгаләдән. Теләкләребез кабул булсын дип ышанабыз Ринар белән. Тәшмин белән Ринар. Амин. Алла бирсә. Иде әни нинди? Иде бит җырчы гына түгел, ул әни нинди? Иде. Төрлечә. Мәсәлән, Шаяра, тиргәп тә ала. Сау тәрбияли. тәмле ризыклар ниләр сиңа охшый, әни әзерләгән. Бүтәнәй бер охшый. Бигрәк тә тәмле итеп ни әзерли әни? Күбәй берне яратам. Нәрсә пешерәм, алар менә шундый сайламыйлар. Ринат та шулай бар нәрсәне дә ярата башлый. Син өйдә уңган хуҗабикәмез илә. Юк, уңганнар кырында бик уңган дип әйтәм. Мин дип уйлыйм инде. Ялкаулар кырында мин середина. Әмма ләкин аларга гел тәмле пешерәм. Мин үзем чөнки тәмле ашарга яратам. Бик тәмле булырга тиеш. Мин чәй белән генә тора алмыйм. Җомырлана бара безнең Зиләбез, җомырлана бара, матурлана. Ай, анда тал кебек, тал чыбыгы кебек кенә була торган идең, әйме? Бөгелеп сыгылып сәхнәләргә чыккач, алкышларга күмеп кирми, күп регионнарда инде кертми этлиләр иде. Әниеңне шулай яраталар иде. Әтиеңне дә. Менә шул еллардан соң шушы үзгәрдеме, шушы аш казаннарына ипиләр каба башлау, шушы теләгән азыкларыңны каба башлау, Зилә? Сифапа бик сирәк ашап куям, бик сирәк. Барыбер да ярамый каламы? Ярамый кала. Глютеновая непереносимость. Аны Менә врачлар ул белә. үзе шундый Мин диагноз. аны үземдә ышанмый ышанмый идем инде, электән башлап инде. 3нче класстан таптылар бит инде. Интернетка кирип, шушыны укып, шундан гына аңладым. Шундый кешеләр бар икән минем кебек. Аллергия кебек инде ул. Элекке вакытларда сиңа хәтта табиблар әйтә иде, нык ябык булуың да синең шушы әйбер, ярамаган әйберләр аркасында әле җомырланып киткәч мин сиңа карыйм да сокланам, менә ай шулай гына тора күрим Сифапа, дидем. аның сире бар. Әйбәле. Үземә шул тикем, үземә генә түгел инде менә Ринатка да бирәм, Риналга да бирәм. Тәмле була, мин блинчик димен инде. Эпи димен үземнең икмәк минем. Кукуруз аны белән рис аны кушамда, тәмле иттереп, бик тәмле иттереп шушы блинчиклар пешерәм мин. Эй тәмле була, чәй кырына мен аларда ашый шуны. Әйдә рецептын әйтеп үтик әле, тиз генә эләктереп алсыннар. Әйдә җиңел генә бер йомырка бит инде. Шуннан соң рисовый кукурузный мука кушам инде, булмаса пшенный да ярый инде. Пшеничный гына ярамый. Шуннан соң инде сода салам, әзрәк кенә шикәр, туз, сыр салсам вообще искиткеч була. Голландский сыр через терку. Аялык чәй эчәсе килеп китте. Искиткеч тәмле ул, искиткеч менә шундый ватрушкаларны, шундый блинчиклар. Пешереп карарга кирәк. Киләчәктә хәзер син ныклы аягыңда басып торасың. Нәрсә куркыта сине? Исәнлек булсын, ил тыныч булсын, жан тынычлыгы юк Сифапа. Менә ил тыныч булсын шул гына. Тыныч булсын, исәнлек булсын, сәламәтлек булсын, улымның уңышларына сөенеп яшәргә язсын, үзенә тиң кешесенә өйләнеп, бәбиләрен, балалар, оныклар сөяргә насыйп булсын. Шул инде безгә Ринат белән тигезлектә яшәп, матур булып, гел алга дибез бит инде хәзер зур сәхнәләргә чыгарга насыйп булсын. Аннан соң менә минең әзәк борчыган бар бит инде бер нәрсә дип әйтим, күңелемдә калган инде. Исем аласым килә, ничек булса, ничәмә ел сәхнәгә хезмәт итәм. 30 елдан артык хәзер мин сәхнәдә, Башкортстанда. Мин ахырдан ныклап әйтермен дигәнен үзең менә шулай матур иттереп әйтеп утыруың бик күп. Зилә, шуның өчен тырышлыкларың юкка булмасын. Сәнгать академиясын тамамлаганнан соң да матур иттереп үзгә бер биеклекләр, дәрәҗәләрдә халык белән тагын да ныграк якын аралашып, хезмәт юлында бөек исемнәргә лаек булып, күзгә күз карашып тапшыруында исемле килештә күрергә булсын иде дигән теләктә каласы килә. Ринал, тапшыру ахырына якынлашып бара. Синеңчә бәхет нәрсә ул?
телеген әйберің болса, менә шул вакыт кыскайтып бүтән. Синең өчен мөһимме? Беренче урындамы акча? Юк, Ә беренче урында нәрсә синең өчен? тазалык, исәнлек, саулык ва шуннан соң акча. Эй, афарин. Бу тормышта әле син башлап кына киткән тормыш юлында кисәк кенә гомереңне үтеп барганда кемнәргә рәхмәт әйтеп яшисең? Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәм. Шуннан соң әнигә, әтиемә, бүтән якыннарыма, Укытучыларына, укытучылар, бүтән якыннарыма, кызларына, Һәм бу сорауны укытучыларыма. әниеңә дә бирмәй мөмкин түгел. Зилә, уйдык гомерләренең сагышлы да, бәхетле дә, рәхәт тә, кыенрак чакларында үттең. Шул еллардан алып бүгенгә кадәр дә рәхмәт әйтер кешеләрең бер кадәр генә булса да күңелеңдә яктыртылса, мин генә түгел, тапшыру караучылар гына түгел, җаның тынычланып китәр иде бәлки. Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә. Шушындай зилә итеп туганыма, шушындай зилә булганыма, шушындай нинди булса да шушындай җырым булган өчен, моңым булган өчен, биргән өчен Аллаһ Тәгаләгә мең шөкрмен. Әнкәйемә, әткәйемә. Әткәйнең урыны җмакта булсын, әнкәем исән сау булсын, хәерле озын гомерләр бирсен Аллаһым. Туганнарыма, бер туган сеңлемә, менә анда әйтмәдем бит инде, бик матур җырлый. Сәламәт булсын, кызы бәхетле булсын, сөенеп яшәсеннәр. Энекәшемә бик зур рәхмәт. Энекәшемә рәхмәтләрем чиксез инде ул. Килингә, Алланың балаларына, тормыш иптәшемә ничек булса да, менә әле өр-яңа җырым бар бит инде, кайнар чәй дигән, парлылык бәхете. Бәхет инде ул парлы булып, улың булып, ике якта ике канатым. Менә зур бәхет бит инде ул, ике якта ике канатым. Һәм тапшыруны син бит елмаеп торырга яратасың. Рәхәт кешесең, син якты кешесең, иштән якты кешесең. Зиләнең кайсы яклары белән килешеп яшисең, кайсы яклары белән уф дип килешмичә, аның белән гәпләшеп яшисең, кайсы якларың үзең? Кызып китәм, тиз кирәк. Менә шушындай ниләр бар. Кайсы бер җирдә, может, ашыгырга да кирәкмидер инде ул дип уйлыйм инде мин. Кешеләргә, дусларга ышанып күңелеңне кайтарганнар булдымы? Бу барыбыз да ялгышабыздыр, төрле вакытлар була бит инде, барыбыз да гел. Бүтән кеше бу дөньяда изге генә була алмый, ишек кенә булса да. Ну, явызлык шәргә ярамый инде барбы кешегә. Тормышның матур якларын күрә белгән Зиләнең үзенең тамашачыларын, сагынган тамашачыларына да, телевизор караучыларыбызга да әйтеп калдырыр теләкләре бардыр. Иң беренче менә әнкәй әйткәннән соң әйтәсем килә сезгә. Бик кыен чаклардан соң менә бу ярырга тырышып кына түгел. Иң беренче менә чакырганыгыз өчен рәхмәт. Аннан соң теге елларда, теге яшьлек елларында 10 еллап үтте бит инде. Сез иң беренче алып чыктыгыз, тагы да икенче тормышымның икенче бүлеге дип әйтим инде. Матур җырларыгыз белән, менә шу бирешмә кайгыларга, аңа тиклем әнкәй җырлый, күз нурым, шул тиклем матур дип сезнең белән гастрольләрдә, яңадан 40 яшемдә матур дип сезнең белән башлап җибәрдем гастрольләрне. Мин сезгә шул тиклем чиксез рәхмәтлемен. Аллаһ Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, иҗади уңышлар бирсен. Бар теләкләрегез тормышка ашсын үзегездә. Сез искиткечсез, Зифа рәхмәт. Горурланам сезнең белән, сокланам сезгә. Әйдә әйтәсем килә, минем дусларым бик күп. Менә Ширкасыда эшлибез дидек бит инде. Эшлибез әле дә, Аллаһка шөкер. Анда Рәмзә Гөлхановна, минем искиткеч безнең тәтишедән, бик матур җырлый, безнең глава, сельское поселение, бик күп ярдәмнәрен күрдек. Безне аңлый торган, иҗат кешесен аңлый торган кеше, яхшы күңелле. Безнең дусларыбыз Эмма, Радиклар анда. Менә шундый җан дусларым бик күп, Аллаһка шөкер. Барсына да рәхмәтлемен. Ай, афарин. Таргана сукмаклардан үзенең көче белән генә, үзенең юллары белән, рухы белән матур йөрәкләргә барып ирешә торган моңы белән үзен булдырган Зилә һәм аның гаиләсе, улы, иптәше. Баскычлардан күтәрелгәндә дәрәҗәләрне син әйткәндәй исемнәр бирү дәрәҗәләми, халык сине ярату дәрәҗәли. Бүгенге көндә эшләгән банкетларыгызда да халык гөрләп чакырып торсыннар. Риналның язмышы да киләчәктә шулай әти-әнисенеке кебек матур биеклекләрдә, үрләрдә халык белән бергә булсын. Синең ылгайган көннәрендә мин матур исемнәргә лаек булганыңны ишетергә язсын, балакай. Амин дип торыйм. Әйтер теләкләрем, Зилә, шушы дәрәҗәле баскычларда күтәрелешләрендә һәрвакыт горур бул, бүгенге кебек. Лаеклымын дин. Яратылып һәм яратып яшәргә. Киенергә түгел, сөенергә, кайгырырга түгел, шатланырга, еларга түгел. Җитәр. Көләргә дип әйтәсе килә. Һәм сезгә дә, Зиләгә, аның улына, матур күңелле улына саубуллашыр алдымнан төнлә айыбыз, көндез кояшыбыз
жылытып тора торган гаиләбез, ышанычлы дусларыбыз, кадерле белгән якыннарыбыз булсын. Уртада булсын икмәк һәм җыр. Нинди генә сәхнәләрдә булса да, кайда халык җыелган җирдә дә очрашулар булганда, иманым Камил, яратып калачаксыз бу матур гаиләне. Гыйззатовлар, Ринат һәм Зилә Шәйхова. Килүегезгә вакыт бүлеп, бик зур рәхмәт әйтәм. Беләсеңме, Зилә, кемдер әйткән фикер бар. Күкләр нигә матур? Нигә ямсызланмый күкләр? Чөнки анда кешеләр юк дип бик катгый рәвештә бер әрнегән бәндә әйткән. Ләкин күкләр ничек кенә матур булса да җирдә яшибез. Без кешеләрсез яши алмыйбыз. Ямсызласак та үзебездән, матурласак та үзебездән. Бүгенге кунакларым җирне матурлый, гүзәл итә торганнарның бер өлеше дип, киләсе күрешүләргә кадәрле саулашам. Туган телдә күзгә күз карашып тапшыру сезнең өчен эшли. Һәм инде YouTube каналы Зифа Нагаюның шәхси битенә әледән-әле яраткан геройларыгызны күрергә керә аласыз. Очрашканга кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.